основании изложенного руководства статьи 316 Уголовного процессуального кодекса Российской Федерации приговорен признать Набиуллина Наиля Анасовича виновным в совершении преступления, предусмотренного частью 2 статьи 37 Уголовного кодекса Российской Федерации, и назначено наказание в виде лишения свободы на 2 года. В соответствии с статьей 73 Уголовного кодекса Российской Федерации назначено наказание считать условным с испытательным сроком 2 года. Обязать Набиуллина Наиля Анасовича в период испытательного срока не менять постоянного места жительства без уведомления специализированного государственного органа, осуществляющего контроль за поведением осужденного, периодически является на регистрацию указанного органа. Приговор суда понятен вам, Набиуллина? Да. Про адвоката. Прочитайте. Bu kararını kanunsuz deb eyleyim. Әлеге мәхкәмә гомумән алганда Татар милли хәрәкәт лидерларына сәяси басым буларак бәялим һәм дә милли хәрәкәтнең эшчәнлеген киметү, шәхсән минем эшчәнлекне киметү буларак бәялим. Чөнки мин билгеле булганча Татар милли хәрәкәтендә түгел, гомумән төрки дөньяда, төрки милли хәрәкәтләрдә дә актив роль уйныйм. Газет чыгарам, 2 газет чыгарам, төрле эшчәнлек алып барам. Шуңа күрә дә бу процесс, бу мәхкәмә юктан гына чыккан дип уйлыйм мин. Әлбәттә без аны шикаят итәчәкбез, чөнки хөкемдар, менә Сафин шактый гына процессуаль бозуларны игътибарга алмады. Монда гомумән алганда, менә 13 январьдан алып 20 майга кадәр минем җинаять эше турында гомумән белмәдем. Бу башка сыймас нәрсә гомумән алганда, гомердә булмаган нәрсә. Миңа калса Татарстан Республикасының югары мәхкәмәсе дә ул игътибар итмәсә, безнең Европа мәхкәмәсе дә бу эш белән шактый кызыксыныр дип фаразлыйм. Шуңа күрә иншалла без аны шикаят итәчәкбез.